Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, чираттагы физика дәресенең практик өлешенә рәхим итегез. Без сезнең белән сыйыклыкларда һәм каты җисемнәрдәге басым күренешен өйрәнәбез. Һәм менә сезгә беренче бирем. Каты җисемнәрнең өслеккә ясалган басымы куелган көчкә һәм таяну мәйданына ничек бәйле булуын аңлатып бирегез. Басымны нинди юллар белән арттырып һәм киметеп була? Бу сорауга җавапны таба алгансыздар дип уйлыйм. Әлбәттә, безнең каты җисемнәр тарафыннан ясалган басым куелган көчкә туры пропорциональ, ә инде таяну мәйданына кире пропорциональ бәйлелектә. Ягъни, мәсәлән, без басымны арттыру өчен көчне арттыра алабыз, яисә таяну мәйданын киметә алабыз. Шул ук вакытта басымны киметү өчен без куелган көчне киметеп, таяну мәйданын арттыра да алабыз. Киләсе бирем, авыл хуҗалыгында ни өчен зур таяну мәйданына ия булган транспорт чараларын кулланырга тырышалар. Киң тәгәрмәчләр яисә чылбырлар ярдәмендә хәрәкәт итүче транспорт чараларын тагын нинди максатларда файдаланырга мөмкин? Бу мәсьәләне дә без дәресебезнең беренче өлешендә сөйләшеп үткән идек. Зур таяну мәйданына ия булу сәбәпле, әлеге транспорт чаралары туфракка, үзләренең таянган җирләренә әз басым ясый. Нәтиҗәдә алар гадәти транспорт чаралары үтә алмаган җирләрдән дә үтә алалар, авыл хуҗалыгында исә бу туфракны артык таптамас өчен кирәк. Тактага кнопканы 50 ньютон көч куеп кертәләр. Кнопка өченең мәйданы 1 квадрат миллиметр булса, өслеккә нинди басым ясала? Бу мәсьәләне шишу өчен безгә шулай ук көчне таяну мәйданына бүләргә кирәк, ләкин игътибар итегез, бу очракта безгә 50 ньютонны 0,1 миллионнан 1 квадрат метрга бүләргә кирәк. Нәтиҗәдә 50 миллион паскаль килеп чыга, яисә 50 мең килопаскаль, ягъни 50 мегапаскаль. Киләсе сорау: ни өчен кисүче һәм тишүче коралларның җисемнәргә басымы бик зур була? Бу сорауга да җавапны таба алгансыздар дип уйлыйм. Без шулай ук сөйләшеп үттек. Тишә торган һәм кисә торган җисемнәр бик очлы һәм үткен була дидек. Нәтиҗәдә куелган көч аз мәйданга бүленә, ягъни зур басым килеп чыга. Һәм ясалган зур басым нәтиҗәсендә әлеге җиһазлар инде безнең ниндидер өслекләрне кисә һәм тишә ала. Тагын бер сорау: ни өчен тыгыз туфраклы җирләрне тырмалаганда тырма өстенә өстәмә йөкләр куялар? Бу сорауга җавапны бирү өчен безгә басымны исәпләү формуласына игътибар итәргә кирәк. Ягъни безнең басым ул таяну мәйданына гына түгел, ә куелган көчкә дә бәйле. Тырма өстенә өстәмә йөкләр куеп, без тәэсир итү көчен арттырабыз. Шуның нәтиҗәсендә инде без бик каты туфракларны да эшкәртергә, тырмаларга мөмкинчелек алабыз. Яңа бер кичкенә генә сорау, уйлап карагыз. Ни өчен газны кысканда газ басымы арта, ә газ киңәйгәндә кими?
Бу мәсьәләне без шулай ук дәресебезнең беренче өлешендә сөйләшеп үттек, ягъни мәсәлән газны кыскан очракта молекулалар кечерәк күләмдә туплана дидек. Нәтиҗәдә савытның стенасына килеп бәрелүче молекулалар саны арта, нәтиҗәдә газ басымы да арта килеп чыга. Ә инде газны киңәйткән очракта шул ук күренешнең капма-каршысы күзәтелә. Киләсе бирем итеп сезгә кичкенә генә тәҗрибә ясап карарга тәкъдим итәм. Үзегезнең өегездә мәсәлән 2 литрлы буш шешәне алыгыз һәм аны суык мөхиткә урнаштырыгыз. Берникадәр вакыт үткәннән соң әлеге шешәнең кысылганын, сытылганын күзәтергә мөмкин. Без өйрәнгән физик кануннар ярдәмендә бу күренешне аңлатып бирегез. Шуның белән инде безнең чираттагы дәресебез дә ахырына якынлашты. Киләсе дәресләрдә без сезнең белән сыйныклыкларда һәм газларда булган басым күренешен тагы да тирәнрәк өйрәнергә тырышырбыз. Бүгенгә исә чираттагы дәресебез тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән-сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.